Хөрмәтле леди һәм джентльмены. Тыңлау программасының 60-нчы чыгарылышы уңайыннан без оештыруга булдык грандиоз бал. Әлбәттә, һәрбер балның булырга тиеш кавалеры һәм дамасы. Озак эзләгәннән соң без әлеге даманы таптык. Каршы алыгыз тыңлау балының дамасы Гүзәлен. Гүзәлем, сиңа кем балга мен белән? Әлбәттә, бар. Алмакчы без тыңлау программасын узындырчы. 60-нчы чыгарылыш 10 августа, кичке сәгать 10-да, Шимбекем була. Киләсеңме? Киләм. Мәсәлән, киттек.